Ғазиз тауышлар, Қазан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Журнал укучылар игътибарына тәкъдим ителә торган программа Казан утлары журналы сайты өчен махсус әзерләнде. Ул Ирек Бахманов язмасында Мөхәммәд Садри шигыре белән ачылып китә. 1988 елда радионың яшь мөхәррире Зиннур Хөснетдинов, Зиннур Хөснияр бөек җиңүнең 43 еллыгы уңаеннан фронтовик шагыйрьләрнең шигырьләреннән әдәби композиция әзерли. Режиссеры Фәрит Җәләй, тавыш операторы Асия Бикбау. Әлеге шигырь менә шушы тапшырудан алынды. Юаш кына малай идем, чебен дә үтермәдем, усал кеше булырмын дип уйга да китермәдем. Ярата идем шау-шулы язгы сабан туйларын, алмагачлы, сандугачлы, яшел идел буйларын. Ысланның тауына менеп иделгә карый идем, пароходлар, көймәләрне, салларны саный идем. Иртән үк идел өстеннән таралып беткәч туман, күренә иде Казаным миңа зур завод сыман. Сукланып күзәтә идем ял иткән минутларда, ак күбәләкләр өчүен зәңгәр су болытларга. Үзгәреп киттем кинәт мин, булдым ут, булдым болыт. Яшеннәр кебек яшнәдем, күкрәдем күкләр булып. Дошманга утлар яудырып сугышта усалландым. Әсир һәм кул булмас өчен Берлин каласын алдым. Рейхстаг стенасына исемем язылмады. Язып-сызып маташырлык вакытым да булмады. Ярсыдым дуслар сафында, беренче эшелонда. Җырламадык, җырыбыз да ут булып яуды монда. Курку белмәс солдат булдым дошманның өннәрендә. Тагын тыныч төзүче мин туган як җирләрендә. Хәзер Мөхәммәд Садри шигырьләренә иҗат ителгән берничә җыр тыңлагыз. Сайра Сандугач Татарстан дәүләт симфоник оркестрына кушылып Венера Ганиева башкара. Трансляция буенча язып алынган. Thank you.
Шишмә буенда Салих Сәйдәшев музыкасы, Эмиль Җәләлетдинов язмасында ишетерсез. Җитмәгән янмый күктә йолдызлар, су алырга дип чишмәдән ашкына безнең кызлар. Балкырлар барлык йолдызлар, ялмая безнең кызлар, ялмая яшь кызлар. Җирдәге йолдызлар, ялмая яшь кызлар, җирдәге йолдызлар. Кызлар чишмә яннарына ник ашкынып төшәләр, җыр багышлап ярларына егетләр көтәләр. Аллы гөлле чиләкләр, җилкенә йөрәкләр, җилкенә яшь кызлар, җирдәге йолдызлар, җилкенә яшь кызлар, җирдәге йолдызлар. Чибәр кызлар килеп җитә, бизәп саф чишмә янын. Егет егетлеген итә, мактап җырлый үз ярын. Тапмам синең шикеллене, әйләнсәм дә җир шарын. Яратам ярымны, җирдәге йолдызны. Яратам ярымны, җирдәге йолдызны. Кышкы вальс. Арслан Батыршин музыкасы. Әлеге җырны Венера Шәрипова язмасында тәкъдим итәбез.
Язгы җыр. Александр Ключерев музыкасы, Мөхәммәд Садри шигыре. Идрис Газиев башкара. Сез Мөхәммәд Садри шигырьләренә язылган җырлар тыңладыгыз.